Мактау зурлауларыбыз, олыклауларыбыз, шөкерләребез шушы галәмнәребезне, шушы дөньябызны юктан бар итеп, тәрбия кылучы, ризыкландыручы бөек Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифләребез булса иде. Хөрмәтле балалар, әниләр, әтиләр, әбиләр, апалар, барыгызны да Ислам динебезнең иң яхшы сәламләве белән сәламлим. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум әссәлам. Әлхәмдүлилләһ. Әйдәгез тагын бер кабатлыйк әле, әйбәтләбрәк, саваплырак булсын әле. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум әссәлам ва рахматуллахи ва баракатуху. Әлхәмдүлилләһ. Бу безнең иң яхшы сәламләү, иң яхшы исәнләшү. Шулаймы? Чөнки мөселманнар бер-берсенә нишлиләр? Сәлам телиләр. Тынычлык телиләр. Шулай бит, әйме? Сәлам дигән сүз ул тынычлык дигәнне аңлата. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен телибез, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтен телибез. Шуңа күрә бу бер-беребез өчен дога да булып тора, бер-беребез өчен яхшы теләк тә булып тора, иншалла. Шуңа күрә дә инде бу дөньяда бик кадерле әйбер, бик бик кыйммәтле әйбер ул тынычлык. Шулаймы? Егер менә тынычлык булмаса, бик авыр булыр иде, шулай бит? Алла сакласын, менә кайбер җирләрдә кызганычка каршы сугышлар бара, кайдадыр бомбалар төшә, кайбер кайдадыр. Алар болай шушындый матур клубларда, шушындый тынычлыкта утырып утыра алмыйлар, шулай бит? Шуңа күрә дә без бүгенге көнебезгә тынычлык, үзебезнең монда бу җирлектә тынычлык бар икән, Без әйтергә тиешбез, Әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер дип. Шулай бит? Аллага шөкер, тынычлык дип. Һәм дә инде шулай ук һәрберебез дә, бигрәк тә менә балалар, дога кылырга кирәк. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Нәрсә дип сорарга кирәк? Кулны күтәрәбез дә бөтенебез. Я Раббым Аллаһ. Әйдә, репетиция ясап алыйк әле. Әйдә, кулны күтәрик дә, бөтенебез бергә, әйме? Күтәрдегезме? Я Раббым Аллаһ. Әйә, мин әйтәм, сез минем арттан кабатлагыз, яме? Әйдәгез. Я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ. Бөтен шөкерләребез. Бөтен шөкерләребез. Сиңа булсын. Сиңа булсын. Пәйгамбәребез Мухаммадка. Пәйгамбәребез Мухаммадка. Саллаллаху. Саллаллаху. Алейхи ва саллям. Алейхи ва саллям. Салаватларыбыз булсын. Салаватларыбыз булсын. Я Раббым Аллаһ. Я Раббым Аллаһ. Ил көннәребезгә тынычлык. Ил көннәребезгә тынычлык. Җитәкчеләргә гаделлек. Җитәкчеләргә гаделлек. Иман байлыгы. Иман байлыгы. Тәүфик һидаять. Тәүфик һидаять. Ике дөнья. Ике дөнья. Бәхетен. Бәхетен. Насыйп ит. Насыйп ит. И рәхмәт, я Рахман, Аллаһу акбар дип. Менә кыскача, шулай бит, әйме? Бездән ул вакытны алды, если без аны өйрәнеп әйтсәк, ул 30 секунд. 30 секунд вакыт. Ә син шул 30 секунд вакытында Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәсең, шулай бит, әлхәмдүлилләһ. Тынычлыкны телисең, яхшы булуын телибез, шулай бит, әйме? Һәм дә инде бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетне сорыйбыз. Бәхет нәрсә инде? Счастье, шулай бит, әйме? Әйе, э, кем бәхет нәрсә ул дисәң, төрле кеше төрлечә әйтергә мөмкин, шулай бит? Кемнеңдер күзе күрмәсә, ул бәхет дип әйтә күзе күрүне, шулай бит? Кемнеңдер колагы ишетмәсә, ул бәхет дип әйтә ишетүне, шулай бит? Кемнеңдер аягы йөрмәсә, ул инде бәхет дип әйтә Аягы йөрүне, кемнеңдер әнисе әтисе булмаса, ул бәхет дип әйтә, әни әти булуны, шулай бит? Шуңа күрә бәхет, әлхәмдүлилләһ, менә без бар икән, бүгенге көндә күзләребез күрә икән, колакларыбыз ишетә икән, аякларыбыз йөри икән, кулларыбыз белән эшли алабыз икән, бу безнең өчен дә зур бәхет булып тора, шулай бит? Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, мөселманнарның ди ике әйбере бар ди, ике әйбере бар ди. Шушы ике әйберне ди, алар ди, ике әйбер узып киткәч кенә аның кадерен беләләр ди. Беренчесе шуның ди, нәрсә ди, сәламәтлек. Менә йөгереп йөрибез, йөрибез, йөрибез дә шулай бит, әмма. Егылып аякны авырт торса, кара йөгереп йөргәндә ничек рәхәт булган икән, әмма. Авырткач уже авырта, и сәламәтлекнең кадерен белә шулай бит. Яисә авырып китсәк, яисә кеше картайса шулай бит инде. Һәм икенчесе нәрсә микән? Кайсыгыз белә, кайсыгыз да миңа подсказывать итеп торыгыз әле. Мин хәзер сөйлим, яме. Минем әзрәк кенә, кечкенә генә күчтәнәч тә бар. Соңыннан сораулар бирәм иншалла. Шушы ни Сорауларга җавап бирсәгез яхшы иттереп, әзрәк кенә бүләкләр бар. Ограниченный, әз генә шуңа күрә игътибар белән тыңлап утырыгыз, яме? Нинди сорау бирдем әле мин? Икенче әйбер, кайсысы бик ценный, кайсылары кешеләр соңыннан гына беләләр. Беренчесе сәламәтлек дидек, икенчесе? Саваплар. Ну, сәламәтлеккә керә. Саваплар. Саваплар тоже, но бу мин ул түгел әле. Юк. Менә ул килә дә узып та китә. Нәрсә ул? Әйе, әйе. Время, да, дөрес, молодец. Ну-ка, менә бирмә сразу. Заранее биреп куйым әле. Время, шулай бит, әйме? Менә мин килгәндә тугызынчы егерме минут иде. Хәзер инде ярты булып килә, шулай бит, әйме? Уже вакыт нишли? Узып бара. Ә без күпме генә утырсак та, күпме генә тырышсак та, җылы-җылы сорасак та, тугызынчы егерме минутны кире кайтара алабызмы? Юк, шулай бит, әйме? Шуңа күрә безгә Аллаһ Тәгалә биргән вакыт, вакыт ул нәрсә? Ул секунд, шулай бит, әйме? 1, 2, 3. Ул минут, ул сәгать, ул көн, атна, ай, ел, шулай бит инде. Һәм дә инде ул вакыт шушылай тиз узып бара, һәм узганын кире кайтарып булмый. Ну шушысы ни, Аллаһ Тәгалә безгә вакытны биргән икән, ул бик кадерле икән, без аның һәрбер ниен яхшы итеп үткәрергә кирәк. Чтоб ул узып киткәч, үкенмәскә. Үкенмәскә русча ничек була ул? Не сожалеть. Шулай бит, нима? Үкенмәскә. Эх, менә 8-дән 9-га хәтлек мин йоклап яттым, узып китте, шулай бит. 8-дән 9-га хәтлек торып, анда бер яхшы эшләсәм, миңа савап буладыр иде. Шулай бит, әйеме? Әгәр дә 8-дән 9-га хәтлек бер китап укысам, мин нәрсәнедер белгән булыр идем. Ә вакыт узып китте, уже белмичә калдым. Шулай бит? Ягъни инде 8-дән 9-га хәтлек әни әтигә булышсам, әйе, миңа яхшы булыр иде, савап булыр иде, шулай бит? Шуның кебек вакытларны яхшы итеп үткәрергә була. Ну, шулай итеп инде начар итеп тә үткәрергә була, шулай бит? Менә кешегә ничә сәгать йоклыйсыз? 12 сәгать. О, сез бик каты арыйсыздыр, наверное, да? Көне буе эшлисездер бакчада, шулаймы? 12 сәгать. Ә, кемнәр тагын ничек йоклый? 6-7. 6-7 сәгать йоклаучылар бар, ага. 6-5. Ага. Шуңа күрә йоклау кирәкме кешегә йоклау? Кирәк, шулай бит инде. Кеше йокламый башласа, Әйе, аны хәле бетә, арый, шулай бит инде. Ә инде күп йокласа, менә 12 сәгать йоклау ул уже әзрәк күбрәк була бугай, има. Монда безнең укытучылар бармы, врачлар? Әйе, безгә нормальный йокы 8-9 сәгать шулай бит балаларга. Уже 10-12 булса, кешенең тәне уже ялкаулана башлый икән. Аның тәнендә, телосында лень воспитываться начинает. Ялкаулык тәрбияләнә башлый. Уже аңа йөрисе килми аның, торасы килми аның, эшлисе килми башлый, шулай бит? Һәм шуңа күрә дә йоклауда да үзбез үзенең нормасы булырга тиешле. Ярар, әлхәмдүлилләһ, менә бер сәгатьне генә сезнең белән анализлап узыйк әле. Димәк, 8-дән 9-га кадәр без йоклап үткәрергә була, шулай бит? Уже савап буламы йоклаган өчен, юкмы? Ничек дип уйлыйсыз? Если кеше бик каты арган булса, төне буе намазлар укыган булса, шулай бит, әйме? Үзе ял иттерер өчен йоклау саваплы. Ә инде без китсәк 11-12 сәгатькә, бу вакытта уже вакытны нишләтәбез? Исраф кылабыз, әрәм итәбез. Шулай бит, әйме? Бу вакытта уже бу савап булмый, савап булмый. Ярар, беренче ни булды? Әгәр дә 8-дән 9-га хәтлек без утырсак телефонда, Савап буламы, юкмы? Юк. Юк. Без кыямәт көнендә бу вакытны безнең киләләр, 8-дән 9, аһа. Бу мин нишләдем? Ни телефон укыдым. Безгә савап язалар микән, гөнаһ язалар микән? Гөнаһ. Ә без әнинең хәлен белсәк, әтинең хәлен белсәк? Савап. Шулай бит, әйме? Ә уйнап утырсак? Гөнаһ була, да? Шуңа беләсез икән, әйме? Ә без уйнарга яратабызмы? Ә, яратабыз ди. Яратабыз. Чөнки әйе, уйнарга ярый. Пәйгамбәребезнең хәдисе дә бар. Аргач ди, эшләп аргач ди, берәр сәгать ял итеп алыгыз ди. Берәр сәгать, берәр сәгать үзегезгә ял биреп алыгыз ди. Ну, ул безнең основной түгел, шулай бит, димә? Әгәр дә ул основнойга әйләнеп китә икән, кеше бер генә сәгать уйнамый, шайтан әйтә, әйдә, тагын бер сәгать уйна ди, тагын бер сәгать уйна ди. Кеше уйный, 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 и шушылай итеп инде ул гөнаһ җыя башлый икән. Аңладыгызмы? Шуңа күрә дә бу вакытыбыз безнең ничек китә? Файдасыз китә. Кыямәт көнендә ул безгә гөнаһ та булып килергә мөмкин. Шулай бит? Шуңа күрә менә һәрберебез вакытны нишләтергә кирәк? Ценить надо. Шулай бит? Аның кадерен белергә кирәк. Ул безгә бик кадерле. Шуңа күрә шушы вакытларда без ике эш эшли алабыз. Ала алабыз. Менә әйттек, савап, шулай бит, әйме? Әйе. Кем әйтте анда савап дип бая? Илмир әйтте, бугаймы? Ала алабыз гөнаһ. Ян бер нидә килә, кеше ди бу дөньяда эшләгәндә, менә утырткан кебек ди. Менә бакчаларыбыз кемнең бар? Кул күтәрегез әле. Бакчалар бармы? Өй янында. Авыл җирендә бөтен кешенеке бар. Сад, сады у кого есть? Дома. Ха, бөтен кешенеке бар име? Әлхәмдүлилләһ. Ярар. Бакчада нәрсәләр утыртабыз? Әйдә, җавап бирегез әле. Нәрсә утыртабыз? Кишер утыртабыз. Дальше. Кыяр. Чөгендер. Помидор. Ага, Кемдер арбуз утырта. Кем арбуз утырта анда? О, все, молодцы. Әйе. Чәчәкләр. Молодцы, сез бик яхшы. Булды, рәхмәт. Сез бик яхшы тырыш садоводлар икән, има, бакчачылар. Молодец. Субханалла, машалла. Ие, шуңа күрә менә, если кеше кыя, мәсәлән, помидор гына утыртты, шулай бит? Без утырттык та яз көне, көз көне помидорларны җыябызмы? Ә арасында бер нәрсә эшлисезме, юкмы? Чүп утыйбыз, су сибәбез, шулай бит? Карыйбыз, корт кермәгән микән, әйме? Корымый микән, авырулар авырмый микән дип, карап торабыз, тәрбияләп торабыз, шулай бит инде, әйме? Ие, шуңа күрә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә без помидор утыртып, көз көне помидорын алабыз, яхшы орлыклар утырткан булабыз, шулаймы? Ә кемдер көз көне, яз көне чыга алабута, алабута орлыгы чәчә. Алабута нәрсә ул? Чүпме ул? Чүп. Файдалымы ул? Юк. Юк, без аны ашыйбызмы? Юк. Ә менә күз алдына китерегез, шушындый вакытлар булган. Помидорлар, кыярлар бер нәрсә дә үсмәгән, шушы алабута гына үскән, шушы алабутаны кеше ашап, үлү үлемнән котылган, шулай бит? Ниндидер вакытта ул да файдалы була. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең үсемлегенең менә нинди генә үсемлекләр юк. Кайберләребез вредный чүп дип әйтәбез, анда да файда бар. Но безгә бакчада ул файдалы китерми, шулай бит?